кичерә. Борынгыдан ул татар халкы урып җыю эшләре тамамлангач, Уңеш бәйрәме, ягъни Сөмбелә бәйрәме үткәрә торган булган. Авыл халкы бер матур кызны Сөмбелә итеп, аны киендереп, уртага алып, мәйданда уен тамаша оештырган. Биегән, җырлаган, күңел ачкан. Әйдәгез, без дә бу традицияне дәвам итеп, игечләргә һәм икмәккә дан җырлап, рәхәтләнеп, бер бәйрәм итик. Бир, җырлыйк әле, җырлыйк татар көйләрне, җырларыбыз таралсын, шат күңелле җырлар белән бәйрәмебез башлансын. Тамарадан кояш чыга, кояшны сәламликен, сагын кояшның дәрсе чак. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Telaş kışık iman birgen, söyleşi duvar derim. Aytılırsin asselam, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aşıkmak öpüşeceğim. Bende bulsan her gün. Ey kardeşler, milletleşler. Esselamu alaikum. Esselamu alaikum. Esselamu alaikum. Evlilik şerfuge kursun. Karalar çiğnen yiyin, İmmette selam yolun. Esselamu alaikum, esselamu alaikum, esselamu alaikum. İstemsiz deyip başlayık әле. Тынышу бит шулай башлана. Сезнең белән очрашканга, дуслар, күңелебез шундый шатлана. Бәйрәмсез бик күңелсез бит. Күңелсездер сезгә дә. Бәйрәмнәр кирәк безгә дә. Кирәк һәммә безгә дә. Әйе, бәйрәмнәр булмаса бик күңелсез булыр иде. Билгеле инде. Бәйрәмнәр кунаксыз булмый. Бүгенге бәйрәмнең кунагы Уңеш әлихәсе. Сөмбелә, әйдә кадерле кунагыбыз, бирегә рәхим ит. Исәнмесез дусларым, бүген бәйрәм. Чөнки игеннәр, яшелчеләр бар уңыш җыеп алынды. Шуңа бөтен кеше шатлана. Мин Сөмбелә бәйрәменә кунакка килдем. Ә сез ул бәйрәм турында беләсезме? Беләбез. Бердәм җавап бирәсез. Карагыз әле, монда гөлчен дуслар җыелган икән. Şaklarında haber etmezsen de özü bilip bileşim dostum. Sılsın min dünyanın ile işlesen de yakın dostum. Ata bulanda inişi akıllı in yakın dostumla rahmetsin o rahmet. Şen dostum yaşanı yamanı barında. Нәкъ шулай, иген икмәк уңса гына, без бәйрәм итә алабыз. Өстәл түрендә күпереп пешкән ипи торганда, без бәхетле. Ә өстәл кигәнче ипи бик озын юл үткәннән, инде сез беләсездер.
Орлыкны җиргә чәчкәч, шытып, чыгып үсәр өчен аңа ни кирәк? Яңгыр. Тагы нәрсә кирәк? Яңгыр гына җитәмсең? Тир тамчысы кирәк аларга. Буразнадан алып туфракны җаным дип кирәк күргә. Күкрәгенә терәп әнкәм ипи кисеп биргәне бар. Икмәктән дә зур нәрсә юк. Кадерен бисен дигәне бар. Әйе, игенченең хезмәте җиңел түгел. Иген үстерү зур тырышлык, тәҗрибә, хезмәт сорый. Киң кырларда дип түгел. Мул уңыш үстерү игенчеләребез иң кадерле кешеләребез. Без аларга чын күңелдән рәхмәтлебез. Икмәк табынга нур чигүче, кешегә илгә көч куәт бирүче. Шуңа күрә без аның кадерен белергә, аны әрәм-шәрәм итмәскә тиешбез. Юкка гына икмәкне яшәүче ганагы димәгәннәрдер. Икмәкне мин бәйрәмнең кадерле кунагы, уңыш хәлифәсе Сөмбеләгә бүләк итәргә алып килдем. Рәхмәт. Рәхмәт сиңа. Хәерле көн сезгә, якын дуслар. Котлы булсын уңыш бәйрәме. Шушы олы ипиемнәр биреп, бизәп торсын безнең бәйрәме. Эшләребез уң булганнар. Җыелдык бүген бергә. Күңел ачы бәйрәмдә уйнап, җырлап биргә. Әйдә дуслар, җырлый, бик, безнең күңел киң бит ул. Без уйныйбыз, ягып бергән туймыйбыз. Конып булган чабыр көләбезне җырлыйбыз. Без бийбез, безне яшып шап-шап, шуңа биеп ул чабабыз шап-шап. Без бийбез, безне яшып шап-шап, шуңа биеп ул чабабыз шап-шап. Адамларның биюгән, күңел ачкан биюдән, карап торсын безнең дус яктыртын мыйбыз биюдән. Без бийбез, безне яшып шап-шап, шуңа биеп ул чабабыз шап-шап. Без бийбез, безне яшып шап-шап, шуңа биеп ул чабабыз шап-шап. Булдырасыз икән, бик матурчыладыгыз. Хәзер, укучылар, әйдәгез, нинди хәтерләрегез бар? Күрсәтегез әле. Сөмбелә, син аргансыңдыр инде. Утырып тор, балаларны һөнәрләп карарсың.